أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Без инде шушы Гыйбадәтел Исламияне Әхмәт Гади Максудиның безгә язып калдырган шушы мөхтәсар гыйлем хәл дәрәҗәсендәге булган, ягъни гыйлем хәл китабын булган Гыйбадәте Исламия китабын укуын дәвам итәбез һәм инде Аллаһ Тәгалә турында, ягъни Аллаһ Тәгалә мәсьәләсенә килгәндә, Аллаһ Тәгаләне белү һәрбер бәндәгә фарыз, ләкин аның затын белергә акылыбызның куәте җитми, дигән. Ягъни Аллаһ Тәгалә нинди ул, кайда ул, ничек икән икәнлеген безнең акылыбыз җитә торган түгел, аның турында уйларга кирәк тә түгел, ди. Баш катырырга кирәк тә түгел. Безгә аны сыйфатлары аркылы гына танырга, танырга мөмкин. Без аны, ягъни сыйфатлары аркылы гына таный алабыз. Аллаһ Тәгаләнең шушы мәшһүр булган сыйфатлары белән без шушы үзенә бер хәерле иттереп таныша алабыз Аллаһ Субхана Тәгалә белән. Аллаһ Тәгалә нинди ул? Нинди сыйфатлары бар аның? Шуны Аллаһ Тәгалә безгә аңларга куша. Шушы гыйбадәт исламиядә дә аны кыска гына, арттырмыйча, артык кылыкка кермичә, Баш катырмыйча, бәхәсләшмичә, иң мөһиме, бүгенге көндә теге Аллаһы Тәгалә турында бәхәсләшә-бәхәсләшә ни намазларын укымыйлар рәтләп, ни уразаларын тотмыйлар рәтләп, ни башка, ни тәһарәтләрен алмыйлар рәтләп, ни бер-берсенә карата әдәпсез, әхлаксыз шушылай йөриләр дә, әдәпсезлек, әхлаксызлык күрсәтәләр дә һәм инде ислам динендәге булган шушы иң мөһим булган нәрсәләрне югалтып калалар. Аллаһ Тәгалә турында бәхәсләшмиләр. Аның сыйфатларын өйрәнәләр. Нинди ул? Аллаһ Тәгалә мәүҗүд ул, әхәд, хәй, галим, сәмиг, басир, мөтәкәллим, кадир, мухтар, халик, раззак, Рабб ул, гадел, гафур, мөҗиб. Ягъни аның шушындый бер сыйфати исемнәрен беләбез. Мөҗиб, мәүҗүд, бар дигәнне аңлата. Аллаһ Субхана Тәгалә бар ул, бер ул. Барлыгы һичбер затка мохтаҗ түгел. Бернинди затка мохтаҗ түгел. Ул үзеннән үзенә бар. Ул әзәли, башлангычы булмаган рәвештә бар. Һәм әбәди, ахыры бетүе булмаган рәвештә бар. Әзәли дигән сүз башлангыч юк дигән сүз. Әбәди бетүе юк дигән сүз. Мәңге дигән төшенчә дип әйтеп куйсак та, мәңге бер ниндидер э, вакытны аңлата торган нәрсә. Мәңге-мәңге дип әйтсәк тә, хәтта инде. Юк, башлангычы аның ахыры да юк. Алла Субхана Тәгалә бары тик бар. Башкача әйтә алмыйбыз без аны. Ул үзеннән үзе. Үзеннән үзе бар. Булган, булачак дип әйтмибез. Бар ул. Һәр вакытта да бар. Аның каршында вакыт юк. Барлыгының әүвәлдә ахырда юк, ягъни ул дөньядагы мәхлуклар, кешеләр, хайваннар һәм башкалар кебек башта юк булып, соңыннан бар булган зат түгел ул. Ул э, бу дөньядагы кешеләр булсын, хайваннар әнә башта юк идек без. Аннан соң бар булдык. Алла Тәгалә алай түгел. Алла Тәгалә һәрвакыт булган, һәрвакыт бар, һәрвакыт бар. Әзәлидә, әбәдидә. Аны ничектер була, теге аның әүвәле бар, ахыры бар дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә мәүҗүд аның бер сыйфаты, сыйфат исеме. Әхәд бер дигәнне аңлата. Аллаһы Тәгалә бер генә, аның бернинди иптәше, тиңдәше, шәриктәше юк. Аллаһы Тәгалә бер. Бернинди рәвештә ди, әнә Әбу Ханифа рахматуллаһи галәйһи Фикхул Әкбәрдә санау рәвешендәге бер түгел ул, менә бер, ике, өч, дүрт дип санау түгел. Юк, ялгызлыгы белән бер ул. Бер ул, ялгызлыгы белән, ялгыз бер ул. Башка төрле аның дәрәҗәсендә анарга якын килерлек яки Аллаһ Субхана ва Тәгалә белән бер рәттән булган иптәш, тиңдәш, киңәштәш, теләктәш, башкалары юк. Андый нәрсә юк. Аллаһ Тәгалә әхәд. Кул һуаллаһу әхәд дигәне. Аллаһ Тәгалә бер генә дип әйтте. Шуңа күрә лә илаһә илляллаһ дибез. Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер башка Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсендәге башка бернинди тиңдәш булырлык илаһ юк. Хәй, тере дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгалә тере, ләкин аның тереклеге безнең кебек тән һәм җан рәвешендә түгел. Мәсәлән, без без тере икәнлегебезне ничек беләбез? Сулаш алабыз, йөрибез, көләбез, талашабыз, ашыйбыз, эчәбез. Шуның кебек. Тәнебез җылы. Юк, Аллаһ Субхана Тәгаләнең кеше сыйфатында, яки без зәгыйфьләнәбез үлер алдыннан. Яшәгән вакытта кайнап тора. Юк, Аллаһ Субхана Тәгаләдә мондый рәвештәге терелек түгел, үзенә билгеле булган. Ничек тере соң ул дигәндә, Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Бу мәсьәләдә бәхәсләшерлек нәрсә юк, бәхәсләшергә кирәк тә юк. Галим, бөтен нәрсәне белүче дигән аңлата. Аллаһ Тәгалә инналлаһа галим. Әл-Хаким, Әл-Галим, Әл-Хаким. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белүче, бөтен нәрсәне хөкем итүче. Ва фаука куллу зи гыйльмин галим ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Бөтен нәрсә, нинди генә белдекле адәм булсын, нинди генә белдекле рәвештә галимнар булсын, яки анда олы фәрештәләр булсын, яки нинди затны сез күз алдыгызга китерәсез, белемле дип уйлыйсыз, ва фаука куллу зи гыйльмин галим. Аларның өстеннән әйтеп бетергесез рәвештә Аллаһ Субхана Тәгалә гыйлем иясе. Ул бөтен нәрсәне белеп тора. Һәм аның гыйлеме нинди рәвештә? Аның билгесез, бөтен нәрсә мәгълүм аларга, аның белмәгән нәрсәсе юк. Аның белүе безнең кебек өйрәнү, Уйлану рәвешендә түгел. Менә без өйрәнәбез, китаптан укыйбыз, шуны уйлыйбыз, фикерлибез, шуны ничектер уйлап китереп чыгарабыз, бу белем дип атала бездә. Аллаһ Тәгаләдә бу рәвештә түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә бу рәвештә белемле түгел, ул башка төрле. Аллаһ Тәгаләнең шуңа күрә Әл-Галим. Бәхәсләшерлек түгел. Сәмиг, Аллаһ Тәгалә ишетүче дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне ишетеп тора, һәрбер тавышны ишетеп тора. Ләкин аның ишетүе безнең кебек колак белән түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә үзе белгән рәвештә, үзе бар кылды ул шушы бөтен нәрсәне, шуңа күрә ул ишетә. Аллаһ Тәгалә басыйр, күрүче дигәнне аңлата. Ул бөтен нәрсәне күреп тора, ләкин безнең кебек күз белән күрә торган, без аны күз аша сыйфатлыйбыз шушы күрүебезне. Ләкин Аллаһ Субхана Тәгаләнең күрүе башкача. Мин сезнең күңелегездәге булган бөтен хәрәкәтләрне күреп торучы, ди. Күңелдә ничек рухани дәрәҗәдәге булган, күзгә шушы матди рәвештә күренмәгән нәрсәне нәрсә белән күреп була? Әле без төшне, төшне генә кара. Төшне дә без күз белән күрмибез. Төш күз белән карап күренми бит ул. Йоклаган вакытта күрә торган төшне күз белән карамыйбыз, тән белән тоймыйбыз, без аны тотып карый алмыйбыз. Аллаһ Субхану Тәгаләнең бөтенләй башка рәвештә күрүе, бәл-басир ул шуңа күрә. Мөтәкәллим, Аллаһ Тәгалә сөйләүче, сөйләшүче. Аллаһ Тәгалә сөйләүче, ягъни э, Коръәни Кәримдә язылган барлык сүзләр Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Коръәндәге бөтен сүзләр, аяттәге, Коръәннең сүрәләрендәге, аятларындагы һәрбер сүзе, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Ләкин ул бүгенге көндә китапта бит, шул китап рәвешендә төшкәнме дигәндә, юк. Китапны, әлбәттә, адәм балалары каләм, кара белән язып, китапка хәрефләр белән язылган. Шуңа күрә аның сөйләве безнең кебек авыз, тел, хәрефләр белән түгел. Вахи ничек килде? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи башта төш рәвешендә килде, аннан соң Җабраил галәйһиссәлам китерде. Ләкин Җабраил галәйһиссәлам нинди рәвештә китергәнен әнә бу гарәп телендә әйттереп китердек. Син гарәп булганга дип Аллаһ субхана тәгалә аны гарәп телендә Коръән иттереп чыгарттырды. Ләкин Аллаһ субхана тәгаләнең шушы сөйләве Коръәни Кәрим аяте, шуңа күрә без аны бик тетрәнеп, калтыранып тыңлыйбыз. Ва из куриал Куръан фастамигу ләһу ва анситу ләгалләкум турхамун. Коръән укылган вакытта катып кал, селкенмә, тыңла, колак сал, җыла. Ва тадхакуна кәсиран ва ла табкун. Күп көләсез, ник җыламыйсыз соң, ди Аллаһ Тәгалә әйтә бу мәсьәләдә. Шуңа күрә ләгалләкум турхамун. Бәлки шуның өчен җәннәткә керерсез, ди. Минем рәхмәтем киң, ди Аллаһ Субхану Тәгалә. Шуңа күрә ул сөйләшүче, кадир, көч куәте, көчле, куәтле дигәнне аңлата. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең көче, куәте һәр нәрсәгә дә җитә. Ла хәүле вә ла куәтә илля биллаһил галиил газим дибез. Аллаһ Тәгаләдән башка бернинди көч, куәт юк Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсендә. Бары тик Аллаһ Тәгалә Әл-Гали, Әл-Газыйм, бары аныкы гына. Ул ни теләсә, шуны булдыра. Аның көче, куәте безнең кебек әгъзалар һәм кораллар белән түгел. Без кул көче бар, аяк көче бар, ниндидер бер корал көче бар. Шушының белән көчне сыныйбыз. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгаләнең башка төрле без әйтә алмыйбыз. Ла хәүлә вә ла куәтә илля биллаһил галиил газыйм дибез дә шуның белән тәмам. Аллаһ Тәгалә иң көчле, куәтле зат. Башка зат андый юк. Халик барлыкка китергән бөтен нәрсәне. Башка бернинди тиңдәш юк, башка нинди генә нәрсә генә булса да, бу дөньядагы адәм балаларын, хайваннарны, шушы үсемлекләрне, ташларны бары тик бер генә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә генә Халик. Аны гына таныйбыз. Шуның белән таныйбыз. Ул китергән. Мохтар, ихтыярлы дигәнне аңлата. Ихтыяр, ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең ихтыяры теләге белән генә башлана, башкара, ягъни үзенең ихтыяры теләге белән генә башкара бөтен эшне. Менә бездә башкаларда күренми ул. Башка халыклардан чыгып беткән мөселман халыкларда, халыкларында бездә искечә калган менә шушы бәлки Аллаһының рәхмәте динсезлек булган вакытта безнең сакланып калган ниндидер бер нидә без кушабыз. Субханаллаһи вәлхәмдүлилләһи вә лә илаһә илляллаһ валлаһу әкбәр, лә хәүлә вә лә куәтә илля биллаһил галиил газыйм, мә шә Аллаһу кәнә вә мә ләм яшә ләм якун дип өстәп куябыз. Башкаларда юк ул. Төрекләрдә дә юк, гарәпләрдә дә юк. Мә шә Аллаһу кәнә вә мә ләм яшә ләм якун. Аллаһ Тәгалә теләгән нәрсә генә, Аллаһ Тәгалә ихтыяр кылган нәрсә генә була, башка кешенеке, башка теләгән нәрсәнеке була алмый. Без нәрсәне генә теләсәк тә, Булдыра алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә теләмәсә ул эшне. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә теләмәсә бер нәрсә дә булмый. Шуңа күрә ул мохтар, ул ихтыярлы. Безнең ихтыярыбыз юкмы дигәндә, безнең ихтыярыбыз бозыклыктан, Аллаһ Тәгалә тыйганнан саклану дәрәҗәсендә һәм ул кушканга омтылу дәрәҗәсендә генә. Әгәр дә бездә ихтыярыбыз булса, без авырмас идек. Без үзебезнең берәр тәнебез авыртып китсә, авырттырмас идек, әгәр ихтыярыбыз булса. Ихтыяр көче белән әйтер идек, бармагым, кулым авыртма, аягым авыртма, җөрәгем авыртма дип әйтер идек тә, үзебезгә үзебез ихтыярыбыз белән туктар иде. Аллаһ Субхана Тәгалә Раззак, ризыкландыручы. Бу дөньяда Аллаһ Субхана Тәгалә ризыкландыручы. Башка беркем дә ризыкландырмый, бары тик ул гына. Кайдан килә ризык? Аллаһ Субхана Тәгалә күктән яңгыр төшерә, җирдән төрле-төрле үсемлекләрне чыгара, шуның бәрабәрендә безгә яки хайванны ашап, хайваннан без сөтен, итен ашыйбыз, яки ул хайван белән җирне сукалап, тагын чәчеп, аннан игеннәр ашыйбыз. Башка киемнәр дә шуннан. Башка каян? Аллаһ Субхана Тәгалә ризыкландыручы. Бүген нефтьтән ясыйлар дисә, нефть каян килгән? Бүген менә шушылай ниндидер берәр нәрсәдән уйлап чыгаралар анда Финляндиядә хәзер итне ясалма рәвештә теге сыердан, сарыктан, хайваннан түгел, болай уйлап чыгарганнар, пластмасстан ясыйлар итне. Яки анда нидә? Кытайда. Аны кем ясата? Акылны кем биргән? Ул матдәләрне кем биргән? Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә Раззак. Ул ризыкландыручы, ул гына, башка юк. Ләкин шушы ризыкны табыр өчен без нишлибез? Хезмәт кылабыз, эшлибез. Эшләү фарыз мөэмин мөселман өстендә. Без хәрәкәт кылырга тиешбез. Хәрәкәт кылган, җылый-җылый сораган вакытта гына Аллаһ Тәгалә ризыгыбызны мә инде дип бирә. Болай да бирә. Ләкин инде бу кадерен белер өчен безгә эшләргә тиеш, без хәләлләштерергә тиешбез. Раббы, тәрбия кылучы һәм хуҗа булучы дигәнне аңлата. Аллаһ Субхана Тәгалә барча галәмне тәрбия кыла. Бер авырлык килә безгә. Бер авыру килә. Бер сынау килә. Аллаһ Тәгалә тәрбияли безне шуның белән. Сыный. Шушы сынаулар аша безне әкрен-әкрен диндә куәтләндерә, күңелебезгә нур тутыра. Бөтен нәрсәне ул тәрбияләүче. Кем тәрбияли? Безгә акылны кем бирә балаларыбызга тәрбия бирер өчен? Ул акылга әле акыл белән үзе белән генә булмый бит әле, гыйлем кирәк. Гыйлем белән үзе генә белән генә булмый, хикмәт кирәк. Хикмәт белән генә булмый әле, аның өстенә тагын гамәл кылырга кирәк. Шушы гамәл кылганнан соң, бөтенесе бергә тупланганнан соң, тәҗрибә дип атала. Шушы тәҗрибәне балаларыбызга кулланабыз һәм белмәгәннәргә кулланабыз. Гадел. Аллаһ Субхана Тәгалә иң гадел. Анардан да гаделрәк нәрсә, зат юк, беркем юк. Аллаһ Субхана Тәгалә кылган бөтен эше, кайсысын гына карасак та, бөтенесе тугрылык, гаделлек белән башкарыла. Һичбер кемгә җәбер-зөлем кылынмый. Аллаһ Тәгаләгә каршы сүгенеп, Аллаһ Тәгалә юк дип йөргән кешегә дә Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә, барыбер гаделлек. Аллаһ Тәгаләгә каршы, ну кылмыйм мин бу намазны, бу мөселманнар тегеләй, бу ислам дине фәләнчә, Аллаһ Тәгалә төгәнчә, тәүбә әстәгъфирулла, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи төгәнчә дип, шушылай мыскыл иткән кешегә дә ризыгын бирә, Аллаһ Тәгалә гадел түгелмени? Бөтенесен бер рәткә куеп, бөтенесенә үлем дигән төшенчәне бирә. Менә хәзер җавап бирегез. Бөтенегез бер тигез җавап бирегез. Намаз укучылар да, намаз укымаучылар да бер тигез. Кайсыгыз минем сүзне тыңлады, кайсыгыз тыңламады? Менә хәзер гаделлектән, гаделлегем белән мин хөкем итәм, ди. Ә инде шулай ук ул ахирәттә изге кешеләрне җәннәт белән, ә инде явызларны җәһәннәм белән газаплый, тегеләрне җәннәт белән безне сокландыра, мәсәлән. Безне дип әйтәм, чөнки без Аллаһ Тәгаләнең сүзен тыңлыйбыз. Гафур, гафу итүче. Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә бөтен тәүбә кылган тәүбәләрне кабул итеп, шушы тәүбәләргә җавап бирүче, бөтен нинди генә гөнаһ булса да гафу итүче, иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылмасагыз, бөтен гөнаһларыгызны да гафу итәм, ди. Ләкин ансын да гафу итәм, әгәр тәүбә кылып бүтән миңа тиңдәш тотмасагыз, миңа бүтән ширек катмасагыз, ди. Ансын да гафу итәм, ди. Юк андый гөнаһ, Аллаһ Тәгалә гафу итми торган. Аллаһ Тәгалә нинди генә гөнаһ булса да, бөтенесен гафу итәм, ди. Мөҗиб, догаларны кабул итүче. Шуңа күрә без бергәләшеп дога кылырга тырышабыз, яңгыр яуганда дога кылырга тырышабыз, юлда булганда дога кылырга тырышабыз, бер-беребездән сорыйбыз, минем өчен дога кыл әле дип. Кайда гына барсак та, чөнки Аллаһ Тәгалә мөҗиб, догаларга җавап бирүче. Аллаһ Тәгалә һәрбер кылган доганы кабул итә һәм сораганнарыбызны бирә. Яки шушында ук бирә, яки бераздан соң бирә, яки кыямәткә калдыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу моны аңлата. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер гаеп һәм кимчелекләрдән пак, аның затында да, сыйфатында да һәм кылган эшләрендә дә һичбер кимчелек юк. Аллаһ Тәгалә бернинди мәхлукатка, я мәхлукат, ягъни бар иткән, үзе яраткан, үзе яраткан ниндидер бер затка ошамаган ул, аның һичбер нәрсәгә ошатып булмый, ул гәүдәле зат түгел, аның бер рәвеше һәм сурәте юк, ул һичбер урында, һичбер тарафта, өстә, аста, уңда, сулда, алда, артта дигән урыннарда түгел ул. Шулай булса да, ул бар, бер, ялгыз бер үзе. Шуңа затының күренеше безгә билгесез. Нинди кыяфәттәсең дип әйтә алмыйбыз. Көферлеккә төшәбез. Аллаһ Тәгаләгә ашау, эчү, ару, йоклау хас түгел. Кайбер кешеләр ялгышып, алты көн буенча бөтен мәхлукатларны бар кылды да, җиденче көндә ял итте ди. Бу көфер сүз. Аллаһ Тәгалә ял итә торган зат түгел, чөнки ул армый. Ял итәр өчен арырга кирәк, тән булырга тиеш. Арды исә утырып җал итә яки ятып җал итәргә тиеш, утырырга тиеш, утырды, җатты исә бер урын пәйда булды. Җиденче көнне буш булды. Биш көндә мәхлукатлар төзелде, җиденче көнне буш булды. Шуңа күрә буш көн диләр. Һәм инде ничек тә без Аллаһ Тәгалә һичбер заттан тумаган һәм беркемне дә тудырмаган, ләм ялид вә ләм юләд вә ләм якул ләһу куфуән әхәд дибез. Ягъни беркемне дә тумады, беркемнән дә Тудырмады, инде беркая да утырмый, беркая да тормый, шуңа күрә беркая да җирләшмәгән дә, бернинди без аңлый торган кыяфәттә, гәүдәле яки ниндидер бер сурәттә, рәвештә түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә бар, бер, ул безнең хуҗабыз, тәрбиячебез, ул безне бу дөньяда яшәтә, киләчәктә җәзалый. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү ва фил ахирәти хәсәнәтәү ва кина азабнар. Аллаһу.